Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сок булыгыз йыланнар белән очрашуның аяныч нәтиҗәләреннән үзеңне ничек сакларга? Шәһәр уставында үзгәрешләр, шәһәр советының аерым карарлары һәм башкалар. Мэриядә шәһәр советының 23-нче утырышы узды. Җылы һава торышы килү белән чалда беренче йыланнар күренә башлады. Шул ук вакытта инде медикларга йыланнардан зыян күргәне берничә кеше мөрәҗәгать иткән. Йылан белән очрашуның аяныч нәтиҗәләреннән үзеңне ничек сакларга һәм йылан тешләгән очракта нәрсә эшләргә кирәклеген алдагы сюжетта сөйләрбез. Йыланнар шәһәр чикләренә сирәк килә, алардан күбрәк табигатькә чыгучылар зыян күрә. Ял һәм бәйрәм көннәрендә Чаллы халкы бакчаларга, урманнарга барачак. Анда аларны йыланнар белән бик үк күңелле булмаган очрашу күтәргә мөмкин. Безнең җирлектә аларның 3 төре очрый: кара йылан, тузбаш һәм медянка. Аларның агылусы булып кара йылан санала. Если встретишь где-то змею в лесу, чаще всего это будет уж. Но если даже гадюка, то сильно бояться не надо, потому что гадюка даже, она животное пугливое и чаще всего при виде человека убегает, сразу убегает. Но если же гадюку сильно потревожить, палкой пошевелить или случайно наступить, тогда может укусить. Ныга урту, шишину, баш әйләне, гомуми хәлсезлек, температураның күтәрелүе, бу симптомнар барлыкка килгәч, шундук хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мәсәлән, май башыннан шәһәрдә йылан тешләүнең беренче очраклары теркәлә. Можно приложить, лед или холод. Жгут накладывать не нужно. Рану желательно обработать, наложить повязку и обратиться в местный, ближайший травмпункт для получения вакцины. Чаллыда йылан тешләгән пациентларны 5-нче шәһәр хастаханәсенең профиль бүлегендә балаларны Кама балалар медицина үзәгендә кабул итәләр. Йылан агуына каршы вакцина бушлай, ул дәүләт хезмәтләре программасына керә. Аннан соң профилактика бара. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шәһәр уставында үзгәрешләр, шәһәр советының аерым карарлары, депутат статусы турында нигезләмә һәм башка күп нәрсәләр. Мэриядә шәһәр советының 23-нче утырышы узды. Төзәтмәләрнең күбесе федераль һәм республика формулировкаларының үзгәрүе белән бәйле. Көн тәртибендә 7 сорау бар иде. Шул исәптән шәһәрне төзекләндерү кагыйдәләрен үзгәртү буенча ачык тыңлаулар үткәрү планлаштырыла. Алар 2 июньдә узачак. Изменение наименования понятий средства наружной информации, проект размещения средств наружной информации, информационная табличка. Данное понятие предлагается наименовать как информационная вывеска, дизайн проекта размещения вывески и режимная табличка. Шулай ук утырыш барышында шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева җир асты юлларын ремонтлау темасына да тукталды. Аңа 24-нче комплекс халкы мөрәҗәгать иткән. Алар үз иминлекләре өчен борчыла. Подземный переход в аварийном состоянии находится давно. Я обращалась к исполкому города по данному вопросу почти 2 года назад. В этом году весной в подземном переходе возникла аварийная ситуация, когда подземный переход затопило и ходить по нему было невозможно. Шәһәр советы утырышы кысаларында билгеләп үтелгәнчә, быел бюджетка 7 җир асты юлын ремонтлау кертелгән. Шул исәптән йорт төзүчеләр тукталышы җир асты кичүе дә бар. Идет ремонт на проспекте Вахитова, потому что эти подземные переходы в составе проекта Вахитова, там аукцион прошел. Домостроители, райисполком, у нас аукцион в ближайшее время будет объявлен республикой, и мы, соответственно, мы не можем до начала аукциона начинать работу. И у нас еще один подземный переход, это гидростроитель, ДК «Энергетик», тоже в рамках ремонта гидростроителей. Шулай ук утырыш вакытында төзелеш турында фикер алыштылар. Ахырда депутатларга Георгий тасмалары да тапшырылды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Алма һәм грушалар чәчәк атты. Балалар бакчасы сабыйлары җиңү көненә җырлау өчен әти-әниләре белән бергә тезелеп басты. Барысы да хәрби формада, аларны Георгий тасмалары бизи. Сугыш еллары җырлары башкача яңгырый. Толырак безнең сюжетта.
Кичкенә Арина бөек җиңүнең мөһимлеген аңлый. Бүген ул әтисе белән сугыш җырлары җырлый. Мы сегодня будем петь песню. Какую? Расцветали яблони и груши. Ата-аналар бергәләп сугыш җырларын җырлау аларны берләштерә, аларда патриотизмның шәхси нигезләрен формалаштырырга ярдәм итә дип ышана. Ватан сугышы инде ул барыбыз да беләбез, ничек безгә килеп җитте, нинди авырлыклар белән. Безнең менә балалар шуның өчен шушындый рәхәт, матур тормышта яшиләр. Балалар бакчасы мөдире сүзләренчә, әтиләр белән бергә җиңү җырлары дип аталган чара быел беренче тапкыр үткәрелә. Бу җырлар барыбызга да горурлык хисләре уята. Көчле рухлы булырга өйрәтә. Бүген безнең балалар әтиләре белән бергәләп җиңү җырларын җырлыйлар. Ләйсән Ханова билгеләп үткәнчә, әлеге чара балалар бакчасында күркәм традициягә әвереләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәп блогер проекты кысаларында ачык һавада Шәп Open Air чарасы оештырылды. Оештыручылар шәһәр халкы өчен төрле мастер-класслар, мавыктыргыч әңгәмәләр һәм интерактив уеннар әзерләгән. Тулырак безнең сюжетта. Чара кунакларына күңелсезләнергә ирек бирмәделәр. Җырлар биюләрдән тыш аларга күңел ачу программасы да әзерләнгән. Мин инде керәшен блогер буларак мин бүген керәшеннәр турында сораулар бирәчәкмен кешеләргә. Һәм инде без керәшен биюе биячәкбез. Менә хәя күрәбез инде Чаллыда күпме керәшеннәр барлыгын. Миңа калсалар күп монда. Шәп блогер проекты кысаларында беренче тапкыр саф һавада Шәп Open Air дип аталган чара оештырылды. Без сайлады кеше гомумән яшьләр җыйлаган җирне. Чөнки проектның максаты да инде ул яшь үсмерләргә, яшьләргә блогерлыкның иң якты, иң матур якларын күрсәтү, файдалы эштәлекле контент булдырырга итерү. Ул инде файдалы контент дигәндә без күбрәк этникага басым ясыйбыз. Чара барышында бәйрәмдә актив катнашкан чаллылар бүләкләр алды. Бүген исә Актаныш районында Шәп блогер проектын тәкъдим итәчәкләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да якынлашып килүче җиңү көне белән тәбрик итәм. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Бесплатный осмотр на катаракту для всех пожилых людей. Телефон 8 917 397 79 72. Современный завод нефтегазового оборудования приглашает наладчиков ЧПУ, операторов ЧПУ, слесарей-сборщиков, контролеров ОТК, стропольщиков. Телефон 20 28 20.